Бүгін дүшәмбі, әдемәк, яңалыклар түгел тапшыруының яңа чыгарылышын яздырыр вакыт. Мында өстерәгә Сәлам дусларыбыз. Нәрсә өстерәгә микән? Ассаламу алейкум нәрдәйм инде. Булай матур исәнләшкәч, шундый мөләйим. Димәк, безнең фикер алышуыбызны нәрсәдән башларбыз икән, Роберт? Менә нәрсәләр борчыды сине узган аптада? Бүген тапшыруга килер алдыннан гына да мәгълүмат укып утырдым инде әйме. Халык шошына шикәр комы һәм тоз эзли икән. Сатып ала икән күпләп кибетләрдә тоз белән шикәр комы юк дип тә чыгаралар. Нәрсә текила кайнаталар микән булар? Белмим инде, нигә кеше шул кадәр бит инде юкса Татарстан җитәкчелеге дә кат-кат әйтә килде әйме. Бернинди азык-төлеккә дә дефицит булмаячак, шикәр комы бездә җитәрлек дисең, буаз заводы үзебездә бит инде. Нигә шул кадәр ажиотаж тудыралар икән? Халык бит бу дефицитны үзе барлыкка китерә. Бәяләр үсешен әйме, шушы гамәлләре белән үзе бәяләр үсешен булдыруны тәэмин итә дип әйтик. Контрольдә тота. Контрольдә тоталар. Әлмин кашан? Юк, контрольдә түгел инде, ул бәяләрне үзе халык шушы гамәлләре белән бәяләрне үзе күтәрә. Юк, син булай дип әйтмәкче буласың. Булай безнең хөкүмәт контрольдә тота бит инде барысын. Контрольдә тотабыз дип әйттеләр бит инде. Курыкмаска кирәк. Юк, мин кичә юк, 3нче көн нидә кибеттә басып торганда кассада шулай ук шикәр кым сорадылар. Юк диделәр. Кайчан китерәләр? Иртән бөтенесенә барысын да алып бетерәләр ди. Шунда менә сөйләшеп бу танышы булды, килеп чыкты. Миңа да калды әле, пожалуйста, диде. 1-2-3 пачка. Калдырам диде, сөйләшеп. Син гаиләгә алдыңмы соң әле шикәр? Без беләсең, без шикәр белән ул кадәр тигәнне мавыкмыйбыз. Бар ул бездә җитәрлек, ләкин мин үзем эчә торган кеше түгел. Мин кахва эчә торган кеше, ләкин өйдә кофе аппарат булмагач, мондай растворимый кофены эчмим мин. Ул үзем беләсең. Паддылар битендә. Мондай кофе американлы эчәсең. Менә шуңа күрә шикәр кала инде. Шул җәйгә калса бәрин инде. Ипи, потом май һәм шикәр. Бала чак тәмәеме? Гафу. Мин аны чынлап та бердә онытмыйм, менә шулай итеп ипигә май ягып, май өстенә шикәр комы сибеп, варенье ягып, шулай итеп чәй эчкән. Күпме шикәр китте, безнең шул бутербродлар. Татарстанда алкоголь сату вакыты үзгәрә. Аны 3 сәгатькә озайтачаклар. Спиртлы эчемлекләрне сәгать 8-дән 11-гә кадәр алып булачак дигән. Менә беләсезме? Менә шундыйрак яңалык. Син моңа ничегрәк карыйсың? Мин гомумән спиртлы эчемлек сатуны гамәлдән чыгарар идем. Рөхсәт итмәс идем. Миндә. Нәрсәгә кирәк? Миндә. Минем быел 2нче елга ала берсе 10 ел була бит инде. Шул спиртлы эчемлекләр белән, мәйләр белән мавык мишә йөрүемә. Дөрес бит, мавык мишә йөрүемә 10 ел була бит инде. Мин гомумән җиным сөймәй. Эчкән кешеләрне һәм алкогольне белән ишекте. Хәтта исемнән дә мин шаша башлыйм. Мин сиңа башка бер турында әйтәсем килә. Үзә, менә син нәрсә генә әйтсәң дә, кабул итәм, сөйткән. Менә, яхшы, тыңла алайсың. Бәлки ул хәбәрләр андый тема синдә борчый торгандыр инде, әйме? Безнең илебездән хәзер күпләп танылган шәхесләр, культура эшлеклеләре, аларга артистлар керә бит инде, әйме? Безнең җырчылар, журналистлар китә башлаган. Менә шушы көннәрдә генә дә Чулпан Хаматованың да Россиядән китүе турындагы хәбәрне ишеттем. Ишеттеңме турда? Син мине шаккаттырдың бу яңалыгың белән. Медиаскоп тикшерүне үзәге. Саннары буенча Instagram ябылгач, Telegram 35 миллион кулланучыдан 47 миллионга кадәр үскән. ВКонтактеда 46-дан 50 миллионга кадәр. Син ВКонтактеда бармы? Син яңадан торгыздыңмы үзеңнең социаль битеңне? Юк, минем күптән инде ВКонтактедагы аккаунтымны теге русчалатып әйтсәк взломали. Әйме шуннан соң мин аккаунтымны, яңа битемне булдырмадым. Мин Инстаграмда гына бар идем. Хәзер бит инде ул безнең илебездә шикләнгән һәм сүз уңаеннан шунда әйтәсе килә. Менә Инстаграмны шикләү 67% кулланучының
керемен киметәчәк дигән фикергә килгән белгечләр, чөнки бу инде блогерларга гына түгел, ә менә кече һәм урта бизнес вәкилләренә дә кагыла икән. Күп кенә компаниялар үзләренең шәхси битләрен нәкъ менә Инстаграмда алып барган. Шуңа күрә менә Инстаграм мәйданчыгын ябу аларга менә шундырак чыгымнар китерәчәк дигән фикерләрен әйтә. Менә бу шикләүләр дәвам итәчәкме, әллә инде бетерәчәкләрме бу шикләүләрне? Анысын бердә әйтә. Мәсәлән, барбер Telegram белән дә шундыйрак бер әйбер килеп чыкты бит инде. Имеш ябабыз диделәр, имеш шиклибез диделәр, ләкин сөйләшеп, аның белән килешеп, шулай ук менә һаман кулланалар. Instagram белән дә шундый әйбер була диделәр инде. Бәлки шулай да булыр. Киләчәктә кемдер әйтә, хәтта 27-28 мартта Буатна ахырында Росграм дигән яңа медиа мәйданчык пәйда булачак. Менә шулай. Һәм сез Инстаграмда керткән барлык фото, видео, медиа материалларыгызны анда күчерә аласыз дигән хәбәр чыкты. Татарстанда белүебезчә Мәскәүдә инде безнең маска режимын гамәлдән чыгарганнар иде инде. Шуннан соң безнең Татарстанның баш санитар табибына да шундырак мөрәҗәгатьләр килә башлады. Мәскәүдә битергәннәр маска режимын, республикада да бәлки маска инде киеп йөрмәсәк тә буладыр дип. Ләкин әлегә республика күләмендә маска режимы гамәлдә калачак. Тагын менә кайтабыз дип китәләр дигән шундый сәхифә LG компаниясе Россия базарыннан китә. LG элекеге Gold Star. Шулай дип әйтә дирек үзенә. Менә кайтабыз дип китәләр инде аларда. Монысы менә кичә килеп ирешкән хәбәр. Моңа кадәр алынган LG техникасы әгәр дә ватыла башласа, менә аңа запчастларны каян гына табасы булыр икән. Аурая вазгыят. Ничек тә булса ярып чыгарбыз. Әмма ләкин күңелдә теге хәзер табигатьтә яз җитә бит инде безнең әйме яз килде. Күңелдә ниндидер яхшылыкка өмет барыбер дә бар. Сездә дә шулайдыр дигән өметтә калабыз һәм киләсе очрашуларга кадәр саубулашып торабыз. Инде киләсе тапшыруда яхшы яңалыклар турында фикер алышырга ястым. Ассаламу алейкум.